Хайырлы кеш НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Валиева. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Уртак көш. Түбән Камадан алғы сызыққа 29 тонна гуманитар йөк тиеп жіберділер. Балыққа шығып кеткен волонтерлар 4 ай элек югалган иротны эзлиләр. Җәяүле катнашындагы авария 84 яшьле хатын кызны машина бәрдергән. Балалар өчен иҗат итүче шагыйрә. Апуш китапханәсендә Гүзәлия Галләмова белән очрашу узды. Солдатларга күчтәнәчләр әзерләделәр. Салих Сәйдәшев исемендәге музыка клиентендә хәрбиләргә ярдәм йөзеннән хәйрия концерт узды. Ике автомобиль, 3 мотоцикл, мопед, генераторлар, моннан тыш төзелеш материаллары, шәхси посылкалар. Бүген волонтерлар алгы сызыкка 29 тонна гуманитар йөк тиеп җибәрделәр. Алар Белгород, Курск, Запорожье өлкәләрендә яшәүчеләргә, шулай ук Донецк Халык Республикасындагы хәрбиләргә тапшырылачак. Бу хакта алдагы материалда. Әлеге токталар, блиндажлар һәм ышык урыннар төзү өчен кулланылачак. Мондый материалларга алгы сызыкта хәзер ихтыяҗ зур ди волонтерлар. Бүген Түбән Камадан чираттагы гуманитар ярдәм җибәрелде. 2 машина, 3 мотоцикл, мопед, генераторлар, төзелеш материаллары, шәхси посылкалар җибәрәбез. Барлык әйберләр волонтерлар тырышлыгы белән җыелган. Барлыгы 29 тонна йөк җыелган. Алар Белгород, Курск, Запорожье өлкәләрендә яшәүчеләргә, шулай ук Донецк Халык Республикасындагы хәрбиләргә җибәреләчәк. Радмир Билей волонтерларга рәхмәт сүзләре җиткерде. Здесь работают наши волонтеры. Монда безнең волонтерлар, мәктәп укучылары, студентлар, яшь армиячылар һәм битараф булмаган кешеләр ярдәм итәргә киләләр. Вакытларында көчләрендә кызганмыйлар. Төяп җибәрәләр, фронтка китәләр, якташларыбызга сәламнәр җиткерәләр. Халык бердәмлеге булганда җиңү безнеке булачак. Бүген шулай гуманитар ярдәмдә активлык күрсәткән волонтерларны, махсус хәрби операциядә катнашучы ветераннарны рәхмәт хатлары белән бүләкләделәр. Медалью участника СВО награждается Валеев Рустам Рафатович. Эш бер көнгә дә тукталмый. Волонтерлар кулларыннан килгәнчә ярдәм итәләр. Кемдер акчалата, кемдер үз хезмәте белән булыша. Гуманитар йөк айга бер тапкыр җибәрелә. Гөлия Нигъмәтуллина, Светлана Шумкова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Түбән Кама районында 4 ай элек югалган балыкчыны эзлиләр. Ринат Сөләйманов Кызыл Шапшак авылыннан 13 декабрьдә балык тотарга дип өеннән чыгып китә һәм кире әйләнеп кайтмый. 17 апрельдә Компас НК эзләү отряды волонтерлары, полиция хезмәткәрләре һәм кинологлар Зәй елгасының яр буен һәм тирә юнне тикшереп чыгалар. Тик уңышсыз. Әгәр сез бу иротны күрсәгез яки аның турында мәгълүматыгыз булса, экранда күрсәтелгән телефон номерлары шалтырату сорала. Chevrolet Cruze автомобиле йөртүчесе 84 яшьле хатын кызны бәрдергән. Юл транспорт һәлакәте вокзал урамындагы 2А йорты каршында теркәлгән. Беренчел мәгълүматлар буенча шофер артка чигенгән вакытта олы яшьтәге җәүлене күрми калган. Авария нәтиҗәсендә зыян күрүченең җилкәсе имгәнгән. Аны Түбән Кама район үзәк хастаханәсенә китергәннәр. Табиблар караганнан соң өенә җибәргәннәр. Түбән Камаларга алган керем турында декларацияләр тапшыру сроклары һәм кагыйдәләре турында искә төшерделәр. Бүгенге көндә салым түләүчеләрнең бары 60% гына хисап тапшырган. Документлар 30 апрельгә кадәр кабул ителә. Иң җиңел усул салым түләүченең шәхси кабинетыннан файдалану. Моны шулай почта бүлегендә яки күп функцияле үзәктә дә эшләргә мөмкин. Сүз уңайнан 25 апрельдә Түбән Каманың салым инспекциясендә ачык ишекләр көне узачак. Белгечләр иртәнге 9-дан кичкә 5-кә кадәр эшләячәк. Кабул итү адресы Шынчылар проспектындагы 4-нче йорт.
Безнең чыгарылышларны Интерның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай Макс төркеменә рәхим итегез. Апуш китапханәсендә Әлмәт шәһәреннән килгән балалар шагыйрәсе кунакта булды. Гүзәлия Галләмова 6 китап авторы. Әсәрләрендә рухи, милли һәм әхлак тәрбиясе үзәк урынны алып тора. Нәни Түбән Камалар авторның иҗат җимешләрен башкарып, үз осталыкларын да күрсәттеләр. Очрашу мизгелләре алдагы видеоязмада. Бигрәк матур күлмәгем дип йөримен сикергәләп, биемен көзге каршында, дөнья минем түгәрәк. Әсәр авторы нәни артистларның чыгышларын игътибар белән тыңлый, туган телдә аралашу белүләренә аеруча сөенә. Гүзәлия Галләмова фикеренчә, ана теленә мәхәббәт гаиләдән башлана. Үзе дә бишек җырлары тыңлап үскән. Әбием дә бик дини каршык булса да, мөнәҗәтләр сөйли торганы, үзе көйләп йөри торганы, менә кечкенә сеңелләремне шулай көйләп бишектә йоклатканын хәтерлим әле. Әтием дә шигъри җанны, ул Абдулла Тукай, Муса Җәлил һәм Хади Такташ шигырьләрен бик яратып сөйли иде. Сабан туйларында, төрле бәйрәмнәрдә сөйли торган иде. Әнием дә шигъри җанны булгандыр дип уйлыйм инде. Менә хәзер фотокарточкаларны карыйм да, инде өлкәнәйгән саен фотолар карыйбыз бит, альбомнар карап искә алабыз яшь чакларны, бала чакларны. Менә шул вакытта фотоларны алып караганда, фото артларына ул шигырьләр язган. Гүзәлия Галләмова Әлмәт шәһәреннән 6 китап авторы. Рафаил Төхфәтуллин исемендәге премия лауреаты. Әсәрләрендә рухи, милли һәм әхлак тәрбиясе үзәк урынны алып тора. Килми саласы, кешеләргә изгелекләр килеп тора классы. Очрашу Апуш китапханәсендә китаплы булачак проекты кысаларында оештырыла. Аралашу сорау-җавап рәвешендә бара. Кичәгә килгән яшь тамашачылар да иҗади осталыкларын күрсәтәләр. Гөлия Нигъмәтуллина, НТР яңалыклары. Салих Сәйдәшев исемендәге музыка көлиятендә хәрбиләргә ярдәм йөзеннән хәйрия концерт узды. Бер сәхнәдә беренче балалар музыка мәктәбе укучылары һәм педагоглары, көлият студентлары, концерт иҗат үзәге артистлары чыгыш ясады. Һәр номер чын күңелдән яңгырап, залны көчле энергия, илебез өчен рәхмәт һәм горурлык хисләре белән тутырды. Кичәгә килүчеләр махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен гуманитар ярдәм әзерләүгә үз өлешләрен кертә алды. Түбән Камалар ярдәме белән берничә тартмай кирәк-яраклар җыелды. Булар тәм-томнар, шәхси гигиена чаралары һәм кием салам. Әгәр сезгә яңалык ошалса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Хәерле кичләр сезгә.